Шешлер, утыгыз әйдә, кайга балькуз гала. Отдать швартовый. Есть отдать швартовый. Гармун уйным, һаман гармун уйныйм. Остарып җиткәч баксында биетергә уйлыйм. Учларымны шапылдатып, чәчләремне сыпырдап, тыпыр, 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 тыпырдап. Учларымны шапылдатып, чәчләремне сыпырдап, тыпыр, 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 тыпырдап. Эй, бие, итек, читекләр, әй, уйныйм, уйныйм. Минем кебек шәп гармунчы юктыр диеп уйлыйм. Учларымны шапылдатып, чәчләремне сыпырдап, тыпыр, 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 тыпырдап. Учларымны шапылдатып,